Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилия Бурханова. Энергетик мәдәният сарайында махсус хәрби операцияда халык булган егетләрнең туганнарына дәүләт бүләкләре тапшыру чарасы узды. Медаль һәм орденнарны хәрбиләрнең гаиләләренә район башлыгы тапшырды. Махсус хәрби операцияда хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары һәм фидакарьлекләре өчен Зейнең 6 ир-егетенә халык булганнан соң дәүләт бүләкләре тапшырылды. Бүләкне район башлыгыннан геройларның якыннары кабул итеп алды. Заинский живот, настоящий патриот своей России, своей родины, своей малой родины Заинск. Поэтому я всем за это благодарен и низкий поклон. Тормыш давам итә. Яшәргә кирәк. Киткән җегетләребез өчен яшәргә кирәк. Шуңа күрә барыгызга ныклык телим, всем стойкости, терпения. Бу көнне батырлык ордены белән халык булганнан соң рядовой Сергей Горячев, прапорщик Эдуард Садыков, рядовой Дмитрий Смирнов, рядовой Иван Игнатьев, өлкән сержант Дмитрий Киселев бүләкләнде. Ефрейтор Николай Фроловның әти-әнисенә батырлык өчен медале тапшырылды. Халык булган хәрбиләр 1 минут тынлык белән искә алынды. Яңа уку елы башланыр алдыннан махсус комиссия мәктәп автобусларының балаларны йөртүгә әзерлеген тикшерде. Тикшерү игътибар балалар операциясы буенча узды. Автобусларның төзеклегенә, куркынычсызлык чараларының булу-булмавына игътибар ителә. Автобуслар паркыннан безнең репортаж. Махсус комиссия мәктәп автобусларының әзерлеген тикшерә. Районда 20 автобус маршруты оештырылган. Алар кече авылларда яшәүче укучы балаларны якын тирәдәге мәктәпләргә йөртәләр. Башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев һәркайсы янында туктап, мәктәп директорының хисабын тыңлый, автобус йөртүчеләр белән аралаша. Общая протяженность среднесуточной 20 школьных маршрутов составляет 1855 километров. Представляете, какой объем работ ежедневно проводит и водительский состав, и дорожники наши, и в первую очередь были спокойны родители за то, что их дети от дома до образовательного учреждения и обратно будут доезжать. На сегодняшний день в Заинском муниципальном районе статистика такая: в порядке 20 дорожно-транспортных происшествий учетных с пострадавшими, и имеем 5 погибших. Пожалуйста, соблюдайте скоростной режим. Если даже перед выездом там заметили, что машина там сломана, чувствуете, что какая-то имеется техническая неисправность автомобиля, незамедлительно сообщайте своему руководству, чтобы потом избежать каких-либо последствий. 10 елга якын мәктәп автобусын йөртүче Гомәр Нигъмәтуллин эшенә бик җаваплы карый. Һәр бала аерым игътибар сорый ди. Автобус хороший, новый автобус. Маршрут хороший, ездил я Чубаклы, Имянлебаш, Аксарина, Мирный, гимназию детей вожу. Дорога хорошая. Автобуслар тәҗрибәле йөртүчеләр карамагында, транспорт чаралары тәртиптә, куркынычсызлык каешлары да урынында, тормоз системасы, тышкы яктылык приборлары да эшли. Все на линии, у всех документы все в порядке, страховки оформлены, техосмотры проведены по срокам, техническое состояние исправное. Тахографы тоже все проверены. Тикшерү барышында җитди кимчелекләр табылмады. Мәктәп автобуслары яңа уку елында эшчәнлекләрен башларга әзер дип бәяләнде. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейн форум оешмасында укырга керүче балаларны бүләкләү чарасы соңгы елларда күркәм традициягә әверелде. Әти-әнисе оешмада эшләүчеләрнең 1нче сыйныфка баручы балаларына Татмедиа җәмгыяте бүләкләр тапшыра. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. Зейн форум оешмасы җитәкчесе Александр Исаков хезмәткәрләрнең 1нче сыйныфка баручы балаларына бүләкләр тапшыра. Быел Татмедиа бүләгенә 2 бала лаек булды. Мәктәп портфеле белән булачак укучыларга уку кирәк-яраклары да бирелде. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе Татмедиа акционерлык җәмгыяте тарафыннан ел сайын оештырыла. Редакция хезмәткәрләре балаларына бүген без мәктәп букчалары бирәбез. Безнең редакциядән быел 2 бала укырга керә. Без аларга уңышлар телибез.
Бүлекләр алучы балаларның сөйеніштен йөзләре балкый, һәр кайсы тырышып укырга, тәртипле булырга сүз бирде. Балаларның гына түгел, биредә эшләүче әти-әниләрнең дә күңеле була. Biz bu yıl birinci klaska barabız. Birinci bola mektepke biz ezir. Татмедиа җәмгыяте ел сайын белем көне алдыннан үз хезмәткәрләренең балаларына бүләкләр биреп сөендерә. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Авыл хуҗалыгында бер эш икенчесенә ялганып бара, бөртеклеләрне җыеп алуга ел уңышына нигез салына башлый. Зей шикәр агрофирмасы басуларында бүгенге көндә көзге будай чәчәләр. Эш барышын без дә күзәтеп кайттык. Кырда техника гөрелтесе киләсе ел өчен уңышны быелдан кайгырталар. Зей шикәр агрофирмасында көзге чәчү эшләренә 25 августта керештеләр. Биредә көзге будай чәчәләр. Чәчү башкарылачак 3 DMC комплексы белән. Бу елның көзге чәчү каралган 4400 гектарда, шуның 2000 жарымы производственный комплекс чубуклы, 1900 производственный комплекс Савалеева. Бар күк семиналар кайткан, ашламалар эшкәртелгән, җирләр Аллага шөкер әзер. Агрофирма кырларында көзге чәчүне 4400 гектар мәйданда башкарачаклар. Моның өчен 3 чәчү комплексы җәлеп ителгән. Техниканы тәҗрибәле механизатор Михаил Ермолаев иярли. Бу эшне уңышлыгына тәмамлап Ягуар комбайнында кукурузны силоска әзерләү эшенә керешәчәк ул. Работаю данным метод с 2009 года. В этом году 9-я посевная у меня. Районның барлык хуҗалыкларында да көзге чәчү эше бара. Моның өчен хәзер иң кулай вакыт дип белгечләр. Туфрак катламында дым бар, көннәрдә җылы тора. Аграрийларның максаты салкыннар җиткәнче эшне кыска срокларда төгәлләп кую. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейлеләрнең махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм әзерләүләренә сокланмый мөмкин түгел. Кем ничек булдыра ала, шулай ярдәм итәргә тырыша. Районда 20 маскировка шелтәре уру пункты эшли. Хәзер алар ватанны саклаучыларның алыштыргысыз ярдәмчеләре. Мирный бәстәсендә яшәүчеләр дә мәдәният йортына җыелып, изге эшкә кушылды. Алар янында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. СВОдагы солдатларга безнең булышасы килә. Аларны бер теләк берләштерә, беркем мәҗбүр итми, чакырып китерми. Һәр кайсы үз теләге белән күңелләре кушканга җыела. Мирный бистәсенең мәрхәмәтле хатын-кызлары мәдәният йортында хәрбиләр өчен маскировка шелтәре үрәләр. Командабыз бик шанычлы кызлар, бик яратып йөрибез. Балалар горурлана, шунда йөргәнгә кирәкле эш дип әйтәбез. Җитешәбез барысына да. Идәгесе дә калмый. Волонтерлар төркеме оешканга декабрьдә 2 ел була. 10-12 кеше эшләгәндә көненә берне гадәттә 3-4 үлчәмендә шелтәр әзерләп куялар. Гөлсинә Гыймаева иртәнге сәгатьләрдән кичкә кадәр шелтәр үрә. Кияүе дә сугышка киткәч, бәйрәм көне ял дими, аның һәр көне биредә уза. Үз теләгебез белән безне беркем мәҗбүр итми. Кайчан телибез шунда килеп солдатларга булышырга җыелабыз. Командабыз бик әйбәт, бик дуслар, бик тату яшибез. Роза Сабитова эшнең беренче көннәреннән үк биредә. Тыныч күңел белән өендә утырмый, бераз булса да ярдәм итәсем килә ди ул. Беренче көннән үк йөри башладык. Башта бик күп әйберләр булды. Хәзер инде бергә төшендек эшнең асылына, бергәләп эшлибез. Кисәләр, үрәләр, аларның эшләгәненә күз ярмый. Соңрак төргәк белән капчыкларга тутырып, шәһәрдәге гуманитар ярдәм җыю пунктына илтеп тапшыралар. Изге теләк белән башкаручыларның гамәлләре бары тик мактауга һәм хөрмәткә лаек. Әйтегезче миңа мәтрүшкәләр, әнкәмне әйтерегә теләгәм. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Вот это я. Выпуск 1972 года. Константин Чернов янәдән 11 ел буе белем алган мәктәбендә. Ул 1972 елгы чыгарылыш укучысы. Беренче мәктәптә еш булмаса да, һәр вакыт биредәге тормыш белән кызыксынып тора. Бүген ул үзе зур тырышлык куеп туплаган альбомнарны белем йортына тапшырды. Альбом номер 1. Спасибо. Альбом номер 2.
альбом номер 3, альбом номер 4 и мой небольшой труд «История моей школы в лицах и воспоминаниях». Очень большой труд, кропотливый труд. Это не только история школы, получается, это история старого Заинска даже. Спасибо вам большое. Спасибо. Бірінші мектепке негіз салынған күннен алып бүгінгіні шағылдырған материаллар, бүртіклеп жиылған фотографиялар, туған яқ тарихын үйрену музейі белән бірлікте топланған мәгълүматлар, истәлекләр барысы да альбомнарда урын алган. Тарихны шағылдырған кадерлі еткерләрне әзерлегәндә аңа зур тырышлык куярга туры килә. С Украины, с Белоруссии, с России, там с Дальнего Востока. Ну, я уже не могу перечислить. Даже с Канады был человек один, там у него я с этого, как его, со страницы. То есть вот так пришлось собираться. В годы Великой Отечественной войны сюда переехало много учителей с Ленинграда, эвакуировалось. Они внесли сюда свой дух. Вот тот дух продержался учителей до 70-х годов. Константин Чернов хәрби өлкәдә хезмәт куйган шәхес, әтисе дә Бөек Ватан сугышында катнашкан, Берлинга кадәр барып җитә. Беренче мәктәптә укыган елларны белем биргән һәр укытучыны бүгенгедәй хәтерли. Сыйныфташларының һәрберсе белән аралашып тора. Вот эти все фотографии, которые здесь предоставлены на стендах, вот в комнате истории школы, эти все фотографии были предоставлены мной на 170-летие школы. Мәктәпне тәмамлагач Оренбург югары зенит ракета команда училищесында укый, хәрби академияны, аннан дәүләт университетын бетерә, Марий Эл Республикасында гадәттән тыш хәлләр министры урынбасары булып хезмәт куя. Читтә яшәсә дә зәй тормышы, мәктәп киләчәге өчен борчылып янып торучы кеше ул. В следующем 2025 году исполняется 180 лет со дня основания Заинской средней общеобразовательной школы номер 1. Даже трудно представить, какое огромное количество выпускников вышло из стен школы за это время. А свое летоисчисление она ведет аж с 1845 года. 2025 елда беренче мәктәпкә 180 ел тула. Яңа уку елында 400-гә якын балага белем һәм тәрбия бирәчәкләр. Мәктәп директоры Илназ Насыров әйтүенчә, елдан-ел укучылар сафы артуга бара. Үзе гомер буе хәрби өлкәдә хезмәт куйган Константин Чернов балаларны кечкенәдән ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләргә кирәк дип өйрәтә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Ялты Зәй спорт әзерлеге үзәгендә чираттагы мәртәбәле ярышлар гирләде. Бу көннәрдә чаңгычылар арасында җәйге республика беренчелеге үтте. Ярышлар ачылышыннан безнең репортаж. Ялты Зәй спорт үзәгендә кыш көне генә түгел, көз айларында да чаңгыда шуалар. 28-29 августта чаңгычы спортчылар арасында Татарстан җәйге беренчелеге узды. Республиканың 26 шәһәр районыннан 500-гә якын спортчы җыелды. Бу юлы 12 яшьтән алып 17 яшькәчә яшүсмерләр көч сынаша. Егет-кызларны район җитәкчелеге каршы алды. Город Заинск является одним из самых спортивных городов Закамья. Родина олимпийского чемпиона Федора Петровича Симашова. Успешно работают 4 детско-юношеские спортивные школы, где развивается 18 видов спорта. Беренче булып стартка егетләр басты, мәртәбәле жюрига алар үз осталыкларын күрсәттеләр. Кызлар да сынатмады. Ярышларның беренче көнендә спортчылар ирекле стильдә 3-6-9 чакрым араларны үттеләр. Спорт арасында җиңү яулау яшь спортчыларга җыелма командага эләгү өчен зур мөмкинлек бирә. Зәйнең Федор Симашов исемендәге спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр дә яхшы әзерлек белән килгән. Үзебезнең җирлектә көч сынашу үзе бер горурлык диләр. Шуның белән җомгага әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Республика һәм шәһәребез көннәре белән сезне, туган төбәгебез һәм Татарстаныбыз иминлеге өчен иҗади хезмәттә уңышларга ирешергә язсын. Мин сезнең белән сау булашам, сау-сәламәт булыгыз.